Исәнмесез, сез Яңа Гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Бүгенге кунагыбыз белеме буенча баян укытучысы. Ләкин ул бүген Татарстанның һәм Башкортстанның иң популяр саунд продюсерларының берсе. Композитор, аранжировкалар ясау остасы. Байтак заманча хитлар язучы, автор башкаручы Илдус Давлянов бүген бездә кунакта булачак. Сәлам Илдус, бик шатбыз бүген сине үзебездә күрергә. Исәнмесез, Лия. Ничек хәлләр? Мин дә бик шатмын. Нинди кызу эшләр эшлисең син? Кызу эшләр дип, шул ук студияда инде көне-төне җырлар, яңа җырлар туптыра, яздырабыз. Син менә бу өлкәдә бик уңышлы эшләүче саунд продюсерларның берсе, алар бездә бармак белән санарлык кына бит инде. Ә менә беренче кызыксыну балачактан башланган һәм миңа бик кызык булды синең дастеңне өйрәнгәндә, син һөнәрең буенча баян укытучысы. Әйе, баян укытучысы. Ничек аранжировкаларга юл китте? Аранжировкаларга колледжда укыган вакытта кызыксыну үсте. Миңа кечкенәдән бер 6-7 яшьләргә әтиәнием синтезатор алып биргән иделәр. Бәлки генә ул Кытай инструменты инде. Шунда үзем инде бас-кызым әпипән өйрәтеп, шундый простый гына гади генә мелодия мотивларны уйнап. Син җырга гашыйк гаиләдә үскәнсең инде. Бәләкәйдән, әйе. Әниең, әтиең җырлый торган? Әнием үзе профессия буенча тәрбияче, педагогия колледжын бетергән шулай ук. Әмма дә ләкин башта ул магазинда сатучы булып эшләп, соңыннан гына инде тәрбияче булып эшләде. Профессиональ рәвештә җыр белән шөгыльләнүче сезнең нәселдә син генә. Әйе. Һәм ничек кабул итәләр? Яхшы кабул итәләр. Әтиәнием инде һәр вакытта мине музыка өлкәсендә җырчы, бәлки җырчы була дип, музыкант була дип инде үстерделәр. Uşak yanımda, sin uylarımda, sağınam irkem, sin yok yanımda, kolga alamda, okuyum hamanda, yazılgan sözler, hat yollarında. Oynayamam su gitara, kıllara, min okuyum hatның yollara, nişegin oturga seni, nişek, sinde uylarım. Син Башкортстанда үскән егет бит инде, һәм Башкортстанда син беренче аранжировкаларны ясап башлыйсың, һәм шул ук беренче кыенлыклар белән дә очрашасың. Нишләптер сине аңламыйлармы анда? Ни өчен менә шундый мәдәният үзәгеннән сине китәргә мәҗбүр иттеләр? Китергә мәҗбүр иттеләр дип алар шулай эшләделәр инде, ничектер кысып дип әйтергә микән, чөнки үземнең аранжировщик буларак үсеш бара бит инде. Анда мин звукооператор буларак спектакльләрдә утыра идем. Звукооператор булып инде спектакль барышында музыка бизәлешләрен куеп. Шуңа күрә инде кемгәдер ошый иде бу хәл, кемгәдер охшап та җитмәй иде җитәкчеләргә инде. Чөнки театрга, минем студияга, минем театр эчендә үземнең бүлмәм бар иде, һәм инде үземнең оборудование белән студия бар иде. Син музыка яза идең. Әйе. Миңа җырчылар килә, мин аларны яздырам. Нинди генә җырчылар юк бит инде Башкортстанда, барысы да агыла театрга. Бу бит инде киресенчә әйбәт, театрга тагын бер кызыксыну барлыкка килә. Бу хәлне күрәләр, һәм инде кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый. Шулайрак хәлләр булды. Кызганычка каршы безнең менә шундый иҗатта бар шул бер-беребезне теләктәшлек белдермәү. Бар инде бар. Бергәләп күтәреләсе урынга ниндидер
кирәкмәгән эшләр ясап кую. Һәм менә синең иҗатың, менә Казанга киткәчтен тагын да гөрләп, анда популярлашып китте кебек, әллә шулай түгелме? Шулай әлбәттә, чөнки мин Уфада яшәгәндә соңгы бер 4-5 еллап миңа Казаннан йөри башладылар җырчылар. Һәм инде аларга катлаулы, чөнки күпме 500 километрдан артык барырга кирәк, һәм инде анда квартира снимать итәргәме, отельдә калыргамы, кунырга кирәк. Шуңа күрә Сине монда иди башладылар. Әйдә инде Казанга күч, безнең анда шоу-бизнес гөрли, әйдә безгә дип, шулай дип үзләренә әйдә күчереп куйдылар мине 19-нчы елда. 19-нчы елда. Һәм синең улың да Казанда туды. Икенче улыбыз Казанда туды, 1 елдан 20 елда инде. Шул беренче улым инде Уфада туган иде. Казан тартып алды сине. Казан тартып алды, чөнки нык бергә Казан артистлары белән гөрләп эш бара иде. Синең турында төрле легендалар йөри башлады. Илдус Дәүлән хитны бер көндә яза дигән. Бармы бер көндә язылган хитлар, Илдус? Хитны дип мактанырга яратмыйм. Шуны әйткәндә, җырлар языла. Хитме хит түгелме икән, мин әйтмим беркашан да, халык аны үзе әйтә, тыңлаучы әйтергә тиеш. Синең өчен һәрберсе аларның үзенчә кадерледер инде, әйме? Үзеңнең балаң кебек бит инде, аларны тудырасың, язасың, һәрбер хәрефләрне тиклем төзәтәсең җырлаганнан кире. Һәрбер нотасын төзәтеп, һәрбер музыка коралында гитаристмы, баянчымы, скрипачмы, һәрбер нотасын яздырганда, менә шулай уйна, булай тәмдерәк була дип. Һәрбер нюансларын төзәтеп. Күңелеңнән чыккан бөтен җылыны шул җырга саласың. Һәрбер җырга караш инде 100%лы теге бер кайдыр халтура эшләргә яратмыйм. Чөнки кем эшләде дип сорасалар, Давян эшләде дип әйткәндә, миңа уят булмасын. Уят булмасын, Чөнки җырчылар бит инде концертларда чыгыш ясыйлар, менә солянка концертларында. Бер-берсен карайлар, кем язды бу җырны, кем аранжировкасын ясады дигән вакытларны мин һәр вакыт башта тотам. Чөнки алар бер-берсе белән аралашалар, бер-берсеннән номерлар алалар бит инде минем. Шуңа күрә һәр вакыт беренче чиратта сифат. Тора синең өчен. Качество. Җыр уңышлы чыксын өчен бар бит инде һәр заманның үз дулкыны. Син әйтә торган менә бочкалар анда, клишелар, ритмнар, кабатланулар, стильләр, менә кайсыдыр җыр кушымтасыннан ук бәреп кергән тиеш, индер тавышлар, кайтавазлар. Менә буларның барысында татар җырына сеңдерү авыр булдымы беренче вакытта? Хәзер ничек кабул итәргә өйрәндек? Бугай без анда музыканы да башта авыр иде. Чөнки татар җырында һәр вакытта баян булырга тиеш дип безнең миегә сиңгән бит инде. Безнең халыкка шулай сиңгән, ул безнең менталитетта шулай кабул ителгән. Чөнки безнең легендар җырчыларыбыз һәр вакытта да Хәнияб аналык мәрхүм, Салават абыйны алык, Әмин Фәтхетдинов, бөтен җырчылар баянга җырлаганнар һәм инде ул шулай булырга тиеш дип халык кабул иткән. Без инде бу форматны бүтән төрлерәк итеп, яшьләрчә булсын дип тырышабыз. Чөнки яшь буын үсеп килә, аларда татар җырларын тыңларга тиеш. Татар җырларын ничек тыңларга тиеш? Аларга баян теге кызык булмаска мөмкин. Чөнки алар бу старье дип әйтергә мөмкин бит инде. Шуңа күрә алар моны нинди чит илдәге җырларны рус эстрадасында, Россия эстрадасында җырларны нинди тыңлыйлар, шундый ук күләмдә ясарга кирәк. Чөнки алар сагыштыралар һәр вакытта.
Безнең татар җырлары шундай икән, ә менә буларныкы шәп, мин үзем мәскәчә әйтеп алам дип, аларныкы тыңларга гына тиеш түгел, ә безнең инде сифат ягынан шулай ук калышырга ярамый. Менә без яшь булсак та, бездә шундый стереотип бар име? Без ничектер ярарга тырышабыз өлкәнрәк буын тамашачы, шулаймы? Һәм ул тамашачы инде татарча белә бит инде, ә монда татарча әле белер-белмәс тамашачы эшләү, ул шулай ук риск бит әле, әле кабул итәме сине юкмы? Һәм без теге инде бер үтелгән юлга таба карый башлыйбыз. Бар шундый дулкын кешеләр һаман инде яңалык алып килә. Әлбәттә, ул яңалык тәнкыйть утына да тотыла. Менә алай баручыларга син нинди киңәш бирер идең? Бүген үзең шул юлны үткән кеше буларак. Берсен дә тыңламаска, күңел куша икән эшләргә кирәк аны. Чөнки миндә шундый җырчылар булды, яшь инде 20 яшьләр, 25 яшьләр, алар инде киләләр дә балалар, оныклар турында җырлый башлыйлар. Һәм миңа үземә дә кызык булып китә. Ул бит инде әле балалар да юк, оныклар да юк. Гомер үтте инде, яшьлекне кайтарасы иде дип җырлыйлар. Моны аңлыйсызмы? Яшь карап торасың, мин яшь егетләр, кызлар шулай җырлагач, алар яшьләр өчен җырламый, килеп чыга бит инде. Чөнки моны балалар, мәктәп укучылары алар андый темаларга җырлар тыңлап утырмаячак. Концертларны алсак та, күбрәк татар концертларына 30 яшьтән ничектер олорак йөриләр. Әле моны йөри башладылар яшьләр. Үзебезнең ничектер яшьлек, яшь форматта эшли башлагач, Аллага шөкер, йөри башладылар әлегә соңгы вакытта. Иң беренчеләрдән булып инде ул Элвин Грей безгә керетте. Аны ничек тәнкыйтьләделәр, ничек киенә, нинди образлар, нинди җырлар. Нәрсә җырлый? Татарча белән җырларга ярамый. Андый җыр булырга тиеш түгел дип күп сүзләр булды инде. Әмма ләкин моны вакыт үтү белән нормага әйләнде. Барырга күңел кушканны эшләргә кирәк. Ә менә син иң беренче сине Илдус Дәүлән иткән җырны хәтерлисеңме? Кем башкарды ул җырны? Композитор буларакмы? Композитор буларак, аранжер. Гомумән менә шундый иҗатчы буларак сине киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим иткән җыр. Бәлки җырчыдыр. Конкретно гына әйтә алмыйм. Иң беренчеләрдән булып инде зур җырчылар белән эшләй башлаганда килделәр миңа әлеге халык артисты Фадис Ганиев һәм Лилия Биктимирова. Алар белән башта эшли башладым. Уфада. Алар инде тараттылар менә Илдус Дәүләновка барып язырсагыз дип. Яхшы сифатлы. Гөлназ Асаева шулай ук алар кызларын алып килделәр. Гөлназ инде миндә кечкенәдән бер 13 яшьтән яза башлады. Шуңа күрә ул миңа Илдус абый дип кенә тора. Әле дә эшлибез бит инде. Бүгенге көндәгә кадәр. Шул татар эстрадасына килгәндә инде ул опять-таки татар эстрадасы гына түгел инде, Элвин Грей белән җырлар языла башлаганда, татар башкорт эстрадасында соңадан инде киттеләр Гүзәл Уразова, Фирдус Тимаев, Илсия Бәдретдинова. Гүзәл Уразовалар өчен нигә генә һәм яшәгез мәхәббәттәне син башта башкортча язырдың? Юк, башта татарча. Иң беренче язган җырым Гүзәл өчен нигә генә икән җыры. Ул вакытта ул җырны язган идем мин. Һәм бер ярты еллап яткандыр инде ул җыр. Мин аны Анвар Нургалиевка тәкъдим иткәнем, һәм берничә җырчыларга, Элвин Грейга да тәкъдим иткән идем. Ничектер кулак салмадылар. Һәм бер вакыт ниндидер номер шылтырата, мин Гүзәл Уразова, Казаннан сезгә шылтыратам дип, җырларыгыз юкмы дип, мин бер-ике җырны җибәрдем бит инде. Шушы җырны сайлап алды да эшләдек. Хит ясады. Нигә генә һәм яшәгез мәхәббәттә. Яшәгез мәхәббәттә соңрак язылды. Гөлфия Шакирова сезләргә икесе дә. Гөлфия апа белән бик күп җырлар язылды инде. Гөлфия апа искиткеч талантлы кеше. Ул минем якташым да әле. Мега талантлы ул. Меңнәр. Һәм искиткеч талантлы. Нишлим икән һаман сине оныта алмыйм. Бер ничектә күңелемне юата алмыйм. Нишлим икән кая барыйм, кая китим. Сырым гагын кемгә генә икән сүтим. Нигә булай булды икән? Нигә генә сөю гөле сулады икән? Кем гаепле синме, минме мәхәббәтме? Нишләп
Тапшыруыбызның генераль партнеры Омикрон клиникасы сезгә тормышны барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника, заманча медицина җиһазлары, күз күремендә алау бары тик 13,599 сумга. Бик күп канәгать калган пациентлар Омикрон клиникасы Казанда, Зенин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Рәхим итегез. Ул җырларның уңыш сере нәрсәдә булды икән? Уңыш сере бит инде ул миннән генә тормый. Җырчыланда тора. Анда 4 фактор бар миңа калса. Ул сүзләр авторы туры китергә тиеш, ул җырның сүзләрен матур итеп язарга тиеш композитор, һәм инде аранжировка, һәм җырчы җырына җиткереп, матур итеп эмоциональ башкарырга тиеш, яздырырга тиеш. Һәм инде 5-нчесе бар, халыкка җиткерергә тиеш. Ничектер ул радиога да барып эләгергә тиеш, телевидениягә да, клип булса инде. Чөнки яңа җырны яздырып кына үзеңдә саклап, карават астында ул хитка әйләнмәй. Әйе. Шуңа күрә Җыр эшләргә тиеш. Эшләргә тиеш. Әйе. Моны концертта башкарырга тиеш һәм ротация булырга тиеш. Ничектә булса. Нәйлүс, бер көндә бер җыр язган вакытлар бар дип әйтәләр. Бу җырның сыйфатына бәрмиме, әллә инде ул менә шундый ташкын булып килгән эмоциялармы, аны тизрәк тотып алып язып куярга кирәкме? Кайсысы бу? Шулай аны вакытында моны потокны тотып аласың. Шул поток белән теге юнәлеш белән барасың. Һәм инде соңына тиклем җиренә җиткереп эшләп бетерсәң, ул ничектер бүтән төрле эшли. Чөнки суына җырчы да суынырга мөмкин, аранжировщик та, композитор да, сүзләр авторы да суынырга мөмкин. Озак сузылса, мин үзем шулай. Берәр сүз килеп чыкса, көй ясам, миңа аны тизрәк чыгарасы килә, тизрәк төшерәсе килә, яздырып, җиренә җиткереп, җыр выпускка җибәрәсе килә. Тимерне кызуында суып. Әйе, күп җырчылар шулай берәр җыр сатып алалармы, или үзләре ясалар, миңа шылтыраталар, моны тиз генә әйдә яздырыйк әле, тиз генә аранжировкасын бәреп куйыйк әле, шунда эшлик әле дип шылтыраткан җырчылар бар. Ул уңышлы да килеп чыгаймы? Уңышлы килеп чыга. Чөнки бу хисләр ташкынында туа. Әйе. Хисләр дигәннән син менә бик заманча карашлы булсаң да, син бик нечкә күңелле дип карап утырдык бу синең музыкаль сабантуйда, чөнки Гөлназ Сәфәрова бик ешкына әйтте. Илдус, әллә синең күздә яшь булдымы ул, тегеләй, булай дип. Мин кино караганда да, кинотеатрда кызлар утырса да, мин теге алар җыламый, мин җылыйм инде. Чөнки мин бик бүтән төрле кабул итәм. Җырлар яздырганда да берәр әти-әни турындамы, туган җир турындамы, тормыш турында берәр җыр булса, менә Илсия белән җыр яздырганда әти турында язган идем. Яздырабыз, минем күздән яшьләр алга, мин яздыра алмыйм, әйтәм Илсияга, фуй, барып битне юып килгәндә тагын язарга тотынабыз, шулай дип менә бик эмоциональ кабул итәм. Алай ничкә булмасаң, бәлки син шундый хитларны үзем аша үткәрәм, һәрбер сүзен, һәрбер җырның үзем аша үткәрәм. Шуңа күрә ничектер бик эмоциональ шулай тәрбияләнгәнмен. Әйе. Син быел ТНВ телеканалының зур премьерасында, музыкаль сабантуйда катнаштың бит инде, әйме? Һәм бик шундый катлаулы симбиозларга туры килдең, син бик көчле артистларга туры килдең. Гомумән бу проектка синең менә иҗатчы буларак, әйдәп баручы аранжировщик буларак карашың ничек? Ничек хис иттең үзеңне? Мин нинди генә музыкант булмасам да, аларны бик хөрмәт итәм. Һәрберсен минем өчен бик яңалык булды инде бу. Чөнки миңа калса, алар утырырга тиештер, мин җырларга тиешмендер бәлки. Бәлки киләсе сезонда шулай булыр да. Бәлки киләсе сезонда булыр. Миңа бик кызык булды, чөнки алар бер-берсен җырларын алышып җырлады бит инде. Бүтән төрле форматта аранжировка ясап та җырладылар. Анысы тоже бик кызык булды. Һәм инде бездә ничек яшьләр бит инде, яшь тыңлаучылар яшьләрне белә, яшь җырчыларны. Олы буын тыңлаучылар, тамашачылары өлкәннәрне ярата бит инде. Монда бу тапшыруны караганда, олылар да, яшьләр дә күбрәк бер-берсенең җырчыларын танырлар дип уйлыйм. Һәм инде яшьләр дә олыларны тыңлый башларлар, һәм инде олыларга да бәлки яшь буын җырчылары ошар дип өмет итәм. Теге якка да, бу якка да ачыш инде, әйме? Әйе, ачыш булар. Менә киләчәктә сине шундый проектка катнашучы буларак чакырсалар, син ничек, нинди реакция булыр?
катнашыр идем, но ничектер куркыр идем. Чөнки анда бик кызу бара бит инде проект. Нинди генә җырчылар, нинди генә жюрилар юк, шуңа күрә. Ләкин фикер каршылыгы һәр вакыт кызык бит инде. Мин тәнкыйтькә ыңгай караш Әҗәп син тәнкыйть дип уйлыйсың. Бәлки сине күкләргә чыеп мактарлар. Бәлки тәнкыйтьләр. Өзің башлап сүзні әйтер дейіп көтмә Киліп ялыныр деп ойыңа да кертмә Андый шақлар өтті, андый шақлар узды Мәхәббәтнең хисе давыл булып тузды Кирмә төшләремә, үтмә үзәгемә Сөю назлар дигән хәзер сүздә генә Вакыт сузган булып, газапланма юкка Бүген арабызга куйдым нокта Кирмә төшләремә, үтмә үзәгемә Сөю назлар дигән хәзер сүздә генә Вакыт сузган булып, газапланма юкка Бүген арабызга куйдым нокта Менә бүген заманча җырлар бер-берсенә бик охшаган дип тәнкыйтьлиләр бит инде, плагиатта тәнкыйтьлиләр күп кешеләрне. Син үзеңә дә ишетергә туры килә буга инде менә шундый тәнкыйть сүзләрен. Гомумән менә нәрсә ул плагиат һәм син үзең мондый фикергә ничек карыйсың? Плагиат дип тәнкыйтьләгән кешеләр булды, чөнки шул ук 7 нота бит инде. Ничәмә миллионлаган җырлар җир йөзендә уйлап карасак, шул ук аккордлар. Анда инде аккордларның последовательностьләре бериш булырга мөмкин, әмма дә мелодиясе бүтән төрле. Шуңа күрә кешеләр аккордларын тыңлыйлар да гармонически, ничек последовательность икән ошаган дип әйтәләр. Кайбер күп авторлар килә миңа җырлары бер-берсенә охшаш, әмма мелодиялары бүтән төрлерәк, әмма аккордлары шул ук. Шуңа күрә дә охшаш килеп чыга аларның. Плагиатка килгәндә инде ул плагиат дип атала җыр подряд 7 нотасы кабатланса инде. 7 нотасының 6-сы, допустим, кабатланмый, кабатлана, 7-нчесе бүтән төрле булса, ул уже плагиат дип шутланмый. Шуңа күрә шундый моментлар бар. Ну, плагиат дип без һәрбер җырны ничәмә миллиард җырларны тыңлап тикшереп утыра алмыйбыз бит инде. Шуңа күрә бәлки каядыр охшаш җырлар да бардыр. Кайбердә син маршруткада китеп барам икән или нидә супермаркетта бер җыр ишеттең икән, ул син аны автоматически истә кала, һәм кайбер җырлар килә дә, мин моны җыр яздым, тыңлап кара әле дисең, үзеңчә уйлыйсың бит инде, бу җырны каядыр ишеткән бар, ул бәлки белмидер, каядыр истә калдырып, шуны чыгарганын үзен язганын. Ул тарихта да бар. Мәсәлән, менә безгә физика укытучысы сөйләде, физик ачышлар, мәсәлән, ул вакытта бит әле элемтә дә булмаган. Хәзер ярар безнең элемтәбез бар име? Мәсәлән, җир шарының төрле почмакларында бер үк вакытта төрле ачышлар ясалган. Хәтта шуңа күрә аны икешәр галимнең исеме белән атаганнар име? Аңа да моңа да инде үпкә калмасын өчен. Шуңа күрә җырлар да бит инде ул җир йөзендә әле менә ничә композитор җыр язып утыра. Шуңа күрә белеп булмый бит бер-берсенең нинди җыр язганын. Шуңа күрә иҗат ул шуның белән кызыклыдыр да. Чөнки нәрсә булып бетәсен белеп булмый. Минем күңел синдә, синең күңел миндә, уйланып таң ату, яшерен ярату, беркем дә белмәсен, беркем дә күрмәсен, димәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм, төшләргә керәсең, өметкә терәсең, син башканың яра, мин башканың пара, шундый кызып тормыш, шундый кызып язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм, төшләргә керәсең, өметкә терәсең, син башканың яра, мин башканың пара, шундый кызып тормыш, шундый кызып язмыш. Илдис, менә үзең язган җырларны даими рәвештә тыңлап барасыңмы, күзәтәсеңме, концертларына йөрисеңме, ничек тамашачының кабул итүен, күпме скачивание булуын, интернеттан нинди фикерләр язуын кызыкмы сиңа бу? Кызык әлбәттә, күзәтеп барам, кайсы җыр эшли, кайсы җыр эшләмәй, һәм кайсы җырларын кайсы якка китерә кирәк икәнен
кайсы юнәлештә күбрәк эшләргә кирәк икәнен статистика үземчә башта алып барам инде. Менә монда җир яздым, аныңкы хит булып китте, монда ничектер хит булмады. Шуңа күрә Ни өчен икән дип. Ни өчен икән дип, бәлки җырчы җырлап бетермәгәндер, бәлки мин язып бетермәгән, бәлки сүзләре бүтән төрле булгандар. Шуңа күрә монда инде конкретно нәрсә өчен дип әйтеп булмый. Һәм инде Син карап барасың, язмышларың, җырларың. карап барам социаль челтәрләрдә. Yıllar sina istesinler dereceli isimler. Aşkafında tulup yatsın motni giyimler. Avuldaşlar gına tügel tanısın bütün ilen. Dingiz yarında kızarsın bir art yağın bir biten. Elde yarı tuğansın maladisin içmasam. Yaşi bilip yaşisin bit tağında şulay kılan. Elde yarı tuğansın maladisin içmasam. Yaşi bilip yaşisin bit tağında şulay kılan. Özdüre vitüzeklerini, jilkindire yüreklerini. Менә шулай ук Илдус һәр эшнең дә бит инде плюс яклары бар, минус яклары. Һәм син әйтәсең, минем дә үзем өчен җырчыларның кара исемлеге бар. Мин анда башка бу җырчы белән эшләмим дип. Нигә килеп чыга ул кара исемлек? Нәрсә этәрә аны төзергә? Кем икән сорамыйм. Барсын да сөйлим микән. Ничек бар? Исемнәрен әйтмәсәң дә була. Юк, исемнәрне әйтеп тормыйм инде. Кайбер җырчылар белән эшләве авыр. Шуннан әйткәндә, чөнки яздыруы авыр, җырлаулары ул хәтле Камил түгел. Шуңа күрә андый җырчылар белән саубуллашабыз тиз генә. Кемнәр инде табигый матур итеп җырлыйлар, аларны яздыруы да җиңел, эшләүе дә җиңел алар белән. Алар инде җырны да эшләп бетереп биргәндә тиз генә кабул итәләр, чөнки алар җырлый беләләр. Җырлый белмәгәннәр, бу нотасын төзәтеп бетермәгәнсең инде, монысы ничектер моны сүзе аңлашылмай, хәрефе ишетелмәй дигән җырчылар бар. Аларның бәлки дикциясы шулайдыр, бәлки нотасын алып бетермәйләрдер, тональность ничектер үзләренеке түгелдер. Төрле вакытлар була. Әле бит башында категория кешеләр, ул бөтен кешегә таләпләр куя, әмма аранжировщикка да тавыш яздыручыга, шигырьгә, ләкин үзенә таләпләр куймый. Алар соңыннан килеп әйтәләр, моны бу җырчыныкы хит җырлар язасың, миңа хитлар язмыйсың. Хәтта теге хит җырлаган җырчы миңа шундый вакытлар булды. Моны син шундый җырлар язасың. Әрәм итә, моны миңа бирсәң аларны, мин хит ясарым дип, моны потенциальный хит битендә дип тыңлаган җырчылар бар. Топовый җырчылардан шулай ишеткәнем бар. Нәрсә үпкәләтә сине җырчыдан? Җырчыдан нәрсә Менә сезнең хезмәттәшлек вакытында ни өчен син әйтәсең, мәсәлән, менә башка бу җырчы белән эшләмим дип дигән фикергә нәрсә китереп җиткерә? Ничектер үзләренә талапчанлык җитми микән? Студияга әзер түгел киләләр. Тамаклары авырса да, тавышсыз булсалар да киләләр дә, җырлый алмыйча кайтып китәләр. Минең дә вакытны әрәм итәләр. Шундый ничектер безответственность бар кайбер җырчыларда. Андый җырчылар белән тоже авыр эшләве. Алынгансың икән, димәк. Чөнки мин авырыйм икән, иртәгә шылтыратып әйтәм, минем вакыт битендә резиновый түгел. Эштә күп, шуңа күрә Хәзер иң кыйммәте гомумән вакыт бит инде. Вакытны алар ничектер бүтән төрле кабул итәләр. Син үзең менә вакытны ничек бүләсең? Синең искиткеч шибәр тормыш иптәшең. Инде үсеп килә ике егетең, име? Гаиләдә шулай ук бик күп энергияны аларга да сорый торгандыр. Чөнки балаларны да тегендә монда йөртергә кирәк бит инде. Хатын белән дә җиргә барып килеп ялтып алырга кирәк бит инде. Шуңа күрә тырышам инде шушы балансны тотырга, илгәрәк күбрәк баланс эш ягына бара иде. Әлеге вакытта инде гаилә, балалар ничектер
Өстенлек итә дип әйтә алмыйм, но ләкин балансын тотырга тырышам. Синең тормыш чәчкәң бик сабырдыр дип тоела инде миңа. Сабыр, бик сабыр. Чөнки һәрбер хатын андый саунд продюсерны, аранжировщикны түзә алмас иде, чөнки кичтән дә җырлар яздырабыз, безнең ненормированный график бит инде. Теге 8-дән 5-кә кадәр генә эшләп, кайтып кичкене өйдә утырмыйм. Шуңа күрә төнлә эшләгән вакытларда булды. Менә Уфада яшәгәндә Элвин Грей белән тыгыз эшләгән вакытларда ул теге ближайший районнарда концерт куя, һәм инде мине сәгать төнгә 2-дә килеп ала. Без барып яздырабыз студияга, алып килеп куя. Шуңа күрә төрле вакытлар булды. Менә шундый ирне менә түзәргә кирәк бит инде. Аңлап, белеп, эше шундый икән. Аның эше алга бара икән, гомумән сөйнеп кенә торасың бит иҗат иткән кеше өчен. Ә менә үзегез ничек компромиссларын табасыз? Аның да үз кыйммәтләре бар бит инде. Синең дә үзеңнең теге ашкынуың бар. Компромисслар табабыз инде бер-беребез белән сөйләшеп, аралашып, һәрвакыт теге үпкәләп кенә утырмаска, аралашырга кирәк. Ничек кенә, нинди генә ситуация булмасын, аралашканда теге Табып була. Тырышсаң, аңа нәрсә кирәк икән, аңа нәрсә җитми икән, миңа нәрсә җитми икән, нәрсә кирәк икән. Шул сөйләшергә кирәк. Сөйләшергә вакыт. Нәрсә кирәк сиңа күңел, нәрсә җитми, бәхет белән тулы бата һәрбер таңың. Тоеп яши Ходаемның рәхмәтләре, тик мигасың сакрый йөрәк әрни җаным. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми, бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елый. Бер сәбәпсез үкси елый. Син профессиональ музыкада үзең генә булсаң да, син бик шундый иҗади гаиләдә үскәнсең. Бәләкәйдән инде әтиәнинең синтезатор алып бирүе үзе күп нәрсә турында сөйли бит инде. Һәм менә син аралашканда әйтәсең, үкенечкә калган моментларың да нәкъ менә әтиң китүе белән бәйле дип. Шул үзеңнең гаиләң, әтиәнинең турында сөйләп үтсәң иде. Нәрсәдән башлыйм икән? Кечкенәдән мине музыкага бик ничектер тартылу белән үстерделәр бит инде, концертларга йөрттеләр һәр вакытта. Синтезатор алып бирделәр миңа кечкенәдән, чөнки без Караван-Сарай төркеменең концертына барганбыз. Мин бәләкәй генә чакта инде кайтканмын да, шулай гладильный доска була бит әле. Шунда басып уйнаган булып торганмын инде. Балар әтиәни күреп, миңа шуннан кире алып бирделәр бит инде синтезатор. Шулай булды бу хәл. Соңыннан инде мәктәп вакытларында синтезаторны зуррагын алып бирделәр. Әнием җырлый иде, апам да җырлый иде, мин синтезаторда уйный идем, шулай авыл клубларында үзебез чыгыш ясый идек. Районнарда да йөрттеләр, Уфага да алып барып безне шулай йөрттеләр. Гаилә концертлары. Гаилә чигаталдар, семейный ансамбль дип. Гаилә ансамбле белән шулай йөрдек мәктәп вакытларында. Соңыннан инде колледжга укырга кергәч, анда Уфада конкурсларда, вокальный конкурсларда җырлап йөрдем. Әтием белән әнием шулай ничектер нәрсә кирәк, шуны хуплап тордылар. Шулай без Казанга күчеп киткәч 19 елны, әти-әнием миңа бик шат булмадылар инде, чөнки бердән-бер оныклары, Даниярны бик яраталар бит инде. Квартира, фатирны монда сатып алганда аларга әйтмәдек, чөнки мондашым гына үзебез килеп алдык та хатын белән, ипотека нәрсәләрне одобрейткәч инде кайтып ашкышны күрсәтеп, менә без Казанга күчәбез дип әйттек. Әтиләргә, әти-әнигә шок булды инде.
Соңынан біз бір ел яшәгәч, монда 20-нче елда коронавирус башланды һәм тием коронавирус белән авырып больницага эләкте. Больницага эләккән вакытында аларның сотовый телефоннарын алалар бит инде. Әнигә шылтыратып, хәлләрен белеп торам. Математик хәлләр дип, хәлләре булай авыр да булып китә, но в целом нормально ди инде. Кайтыргамы мәйтәм, может, ярдәмем кирәктер дип, юк, булай нормально дип инде, ничектер шулай шундый хәл булды. Сине борчысы килмәде. Борчысы килмәде, чөнки минем монтажерлар, җырлар ишат итәбез, мине эштән айырасы килмәй. Ничектер мине борчысы килмәй инде. Шулай итеп бер көнне әнием шылтыратып әйтте, әтиң китеп барды дип, бу якта дөньялардан. Һәм мин инде тиз генә җыенып кайттым Уфага. Бәлки мин Уфада булсам, бәлки үземнең таныш-фарашларга йөрсәм, алып барсам, коткарганда булыр идем дип уйлыйм инде үземчә. Хәзер белеп булмый. Юк, Аллаһ Тәгалә тарафыннан язылган язмыш бит инде, ул язмыштан. Мин аның кырында булмадым, мин үзем Казанда булдым бит инде, ул киткәндә. Язмыштан үзе булмый дигән әйбер бар бит әле. Шул момент үкенечле инде, әтинең кырында булмаган. Ул иш бер кашан да бетмәй. Җырлар да бер кашан да бетмәй, җырлар да бер кашан да бетмәй. Әти китеп барды. Әти белән әни кызганыч. Шуңа әле әнигә һәрвакыт хәлләрен белешеп торам инде шылтыратып. Ничек кенә булмасын. Әни белән диңгезгә дә ялтырга барып кайттык, аннан кире бер-ике тапкыр йөртергә тырышам инде, чөнки алар бит инде яшь чакта бөтен нәрсәне биргәннәр, тырышканнар, без дип җанатканнар, киендергәннәр, ашатканнар, нәрсә телибез шуны алганнар. Булдырганча, бәхетле итәргә тырышканнар. Бәхетле итәргә тырышканнар бит инде безне. Ну, кызганычка каршы әтине йөртеп булмады инде, хотя бы әни белән хәзер ялга барып кайта алабыз. Шундый моментлар. Синең бер туганың бар дип беләм. Бер туган апам бар, аның да 2 малае бар. Егетләр инде. Егетләр. Аныклар икән. Алар Уфада торалар. Әнигә бары бериләр кунакка. Әни дә Уфада тора бит инде. Бары бериләр атна сайын. Хотя бы алар якын тора инде. Мин Казанда атна сайын кайтып йөри алмыйм. Айына где-то бер тапкыр кайтам инде. Алар кыш көне барып та ярдәм итәләр, карын көрәшергә, чөнки ул частный домда тора. Апамнар инде фатирда торалар үзләре. Уңыш дип, иҗат дип, без кемгәдер бик җиңел тыелган юл, безнең үзебез өчен шактый шулай сикәлтәле һәм катлаулы була шул. Вакытлар бар. Иске гармуның, шыбыркың, куян бүрекләр. Алдыңа утыртып, матайда йөртүләр. Тезе чыккан трико, гараждагы стакан. Әти сине көткән залдагы зур диван. Термос төбендә чәй, прима тәмәкесе. Кырынгач сибенгән шипырыңның исләре. Матчада талчыбык, сарайдагы таган. Эх, әти, булар барысы да синнән калган. Әтиләр җил давыллардан саклый. Әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр. Киң күңелле, каты куллы әтиләр. Әтиләр җил давыллардан саклый. Әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр. Киң күңелле, каты куллы әтиләр. Синең иң шундый шатнап торган, иң матур иҗади тандемың соңгы елларда Илсия Бәдретдинова белән дисәм дә ялгышмамдыр. Гомумән син аның саунд продюсеры булып та саналасың дип беләм инде, соңгы елларда һәм концертның анда ничә
90% синекеме. Ничек? 100% әйме. Прологтан башлап, аранжировка буйлап, 100. Композиторга килгәндә инде җырлар минем 100% түгел, анда берничә җырым бар. Һәм гомумән менә кайчандыр хит булган җырларын да яңадан хәзер эшләү синең иҗатың дип аңлыйм инде мин. Яңартабыз, элекке Илфак Шигапов язган җырларын яңартабыз әлеге вакытта, әле яңа альбом чыкты бит инде. Хитлардан гына торган. Элекке хитларны яңартабыз. Менә әйтеп үттек бит әле, бер көндә җыр языла дип әйме. Менә Илсияне мәсәлән китерергә була, мисал итеп, ул Уфага килде, беренче тапкыр минем белән эшләргә 3 көнгә һәм 3 көндә 3 җыр эшләдек без, баштан азалгана кадәр. Беренче көндә Юрий генә җыры булды. Самый хитовый җыр инде ул вакытта. Һәм инде икенче көнне мәйтәм нинди җыр эшлибез дигән идем, кичтән эшләп беттек бит инде беренче көнне, иртәгәсенә мәйтәм нинди җыр эшлибез. Аның көе юк ди, сүзләре генә бар ди. Мәйтәм ничек инде көе кая. Көйін жазырсыз инде иртәгә инде. Мына шул хәтле уверенный килгән ул, мына минем көйләр яза белгәнне килеп. Мәйтәм син миңа давай текстны бир инде, тогда мәйтәм кичтән кайтып уйлап ятырмын хотя бы дип. Кайтып кичтән алып кайттым да, уже хәл юк бит инде, кайтып йокларга яттым. Иртән килдем дә тиз генә утырып көйін яздым. Ул килде ярты сәгатьтән. Сер булмаса нинди җыр турында сүз бара? Син үзеңне бел яме җыры. Син үзеңне бел яме. Шулай уңышлы җыр. Анысын тиз генә мин яздым да, шулай көнендә аранжировкасын ясап, саксофон яздырып, баян яздырып, тавышын яздырып бетереп куйдык. 3нче көнгә 3нче җыр булды инде. Шулай итеп, моны көненә берәр җыр эшләгән вакытлар булды. Рекорд. Бу сезнең өчен. Гомумән менә бүген иҗатчы иҗат белән генә шөгыльләнеп, үзенә рухи һәм матди хәлен яхшы итеп алып бара аламы Илдус? Әгәр дә аның политикасы дөрес выстроен икән, алып барала. Алып барала. Үзенә аклый. Чөнки менә бер сөйләшкәндә син әйткән идең, мин рус аранжировщигына мөрәҗәгать иткән идем, һәм ул сиңа үзенең прайсын әйтте. Мәсәлән, сезнең өчен язу анда ничек әле бәяләре якынча? Чират буенча язсам. Әйтергә ярыймы аны? Ярый. Анна Асти белән эшләгән композиторга язган идем, мөрәҗәгать итеп әйтәм, җырлар сатып алырга инде сезнең күпмәрәк була икән дип. Под ключ җыр инде 2,5 миллион да инде. Әгәр дә сезнең теләкләрегез нинди сүзләр булсын өчен 3 миллион, һәм инде без очереди булса 3,5 миллион дип язды инде. Бер җыр. Шуңа күрә анда бүтән төрле цифрлар йөриләр Мәскәүдә. Аларның цифрлары безнең цифрлар. Безнең цифрлар. Ярый, шунысына канәгать булып, матур итеп иҗат итеп торыйк бездә. Аллага шөкер диек. Күккә карасаң күк биек. Мин бит сине йөригенә яраттым. Йөри сиңа күзләр кысып, мин үземә караттым. Сине эзләп сөйгәннәргә йөригенә үч итеп. Йөри сине яраттым да хәзер булмый һич китеп. Йөригенә дия башлар буталып бетте. Сизми калдым йөри дип күпме гомерләр үтте. Йөригенә яратам мин, йөригенә сөйләшәм. Йөри синнән көлгән булам, уйнап кына көнләшәм. Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция нибары 12 минут эчендә ясала. Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.ru сайтында таныша аласыз. Бүген Илдусны нәрсә бәхетле итә? Минем якыннарым, минем иҗадым, якыннарым исән булганга, әнием исән булганга, балаларым, хатыным, эшем алга барганга, творческий кризис булмаганга, җырлар һаман да иҗат итә алам, яза алам.
эшләрем Монысы да бик алга мөһим. бара. Чөнки кайбер композиторлар язалар да, кинәт кенә туктап калалар, язып булмый дип. Андый нәрсәдән дә куркыш бар инде. Курку бар. Кризис әйе. Кризис була ала. Шуңа күрә үземне бәхетле кеше дип сынай алам. Бәхетле кешеләр рәтенә үземне кертә аламдыр дип уйлыйм. Нәрсә турында хыялланасың бүген? Дәүләт һәм Илдус нәрсә турында хыялланалар? Теге из области фантастики дип әйтим микән, хыял бар, ничектер берәр мировой уровеньда җырчы белән эшләп, саунд продюсер булып, Грэмми алырга. Андый хыял бар, әмма дә ләкин Грэммине бездә композиторлардан, по-моему, берсе дә алмаган Россиядан. Макс Фадеевның андый хыялы бар, Грэмми алырга. Күп композиторлар бездә хыялланалар, әмма дә ләкин ул теге Америка, Европа булгач, безнең Россия музыкантларына именно эстрадада алганнары юк. Классик музыкантлар алганнары бар. Та кемнәрдер опера язучылар, әмма именно эстрадада бездә Грэмми алган җырчылар да юк, композиторлар да юк. Өметсез шайтан, безне бит һәрвакыт ниндидер шундый җүләр өметләр алып бара. Насип булсын, насип булсын. Менә шундый татарча, заманча җырлар язып торган, насип булсын ниндидер күңелеңдә йөрткән, кычкырып әйтергә дә әле кыймаган хыялларыңның чынга ашуын күрергә һәм бәхетле музыкант, бәхетле әти, бәхетле ир-ат булып, рәхәтләнеп әле сөенеп яшәргә насип булсын. Зур рәхмәт, Лилия. Рәхмәт килүең өчен, Илдус. Үзегезгә рәхмәт, чакыруыгызга. Шат идек. Рәхмәт үзегезгә. Сез Яңа гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Әлеге бер сәгатегезне нәкъ менә безнең иҗат төркеме белән үткәрүегез өчен тирән рәхмәтемне белдереп, мин Лилия Кадырова сезнең белән бүгенгә саубуллашам. Исән-имин булыгыз, тормышны яратып яшәгез. Яңа гасыр телеканалында күрешергә насип булсын.